Тапшыруга килгән алдагы котлау хатын укып китәм. Безнең күршебез Алимова Минсалия Фиргали кызы 1957 елның 27 гыйнварында Чувашия Республикасы Шымырша районы 3 Балтай авылында якты дөньяга аваз сала дип башлана бүгенге котлау хаты. Бүген 65 яшьлек юбилейлы туган көне белән ихластан котлап, аңа җылы теләкләребезне без күршеләре җиткерергә ашыгабыз. Мәктәпне тәмамлап, үз гомерен туган авылы белән бәйләргә дигән карар кабул итә ул. Һәм үзенең мәхәббәтен аилне очратып, матур гаиләләрен коралар. Татулыкта һәм мәхәббәттә алар 3 балаларын тәрбияләп үстерәләр. Балалары Раилә һәм Раил белән Рамил Ульяновск шәһәрендә гомер кичерәләр. Яшәешенең мәгънәләре булган 4 оныгының бәхетен татып, юбиляршыбыз бүгенге көндә авылда яшәп килә. Уңган куллы, ылы йөрәкле хатын-кыз буларак, аны авылда бар кешеләр дә хөрмәт итәләр. Гаиләсендә тырыш, булдыклы хуҗабикә, уңган куллы пешекче дә. Йорт җире гел чәчкә эчендә. Аның күңеле дә керсез. Ылыны ылы, кешене кеше итеп күрә белүе дә таң калдыра. Кадерлебез, синдәй ярдәмчел, тырыш күршебез булу белән без шиксез бәхетле. Язмышның кырыс җилләренә бирешмичә, һәр чак туганнарыгыз һәм якыннарыгыз янәшәсендә балалар, оныклар бәхетенә куанып яшәргә насыйп булсын сезгә. Исәнлек, бәхетле көннәр генә телибез. Зур тырышлыклар белән табылган мал-мөлкәтегезнең бәрәкәтен, хезмәтегезнең әҗерен, күңел җылыгызны биреп үстергән балаларыгызның тәүфыйгын күрергә насыйп булсын. Гаиләгез имин булсын. Күрше хакы, тәңре хакы диләр. Шушы сүзләрне онытмыйча, бер-беребез өчен ылы сөенеш булып, гел янәшә, ярдәмләшеп яшик. Котлы булсын күршебезнең ылы юбилей көне. Имин уссын алда һәрбер аны көтәчәк төне. Гаиләсенең яннарына кайгы-хәсрәт килмәсен. Бер кайчан бер якыныбыз бәла-хаза белмәсен. Йөзләреңнән елмаюың бер кайчан да китмәсен. Бала оныкларың алда көенешләр күрмәсен. 65 яшь ылы бәйрәм, бергәләп каршы алыйк. Гомер бакый күрше хакын алда да зинһар саклыйк. Хөрмәтле Минсалия Фиргалиевна, юбилейлы туган көнегез котлы булсын. Алдагы музыкаль бүләкне дә кабул итеп алыгыз. Бәхетле булыгыз. Шушы көн көтеп ала бит һәркем. Туган көн, ул туган көн гомернең бер мизгеле. Әллә нидән шатландыра, сөендерә күңелне. Туган көн, ул туган көн гомернең бер мизгеле. Әллә нидән шатландыра, сөендерә күңелне. Куандырмыйсың кемне. Туган көн, ул туган көн гомернең бер мизгеле. Әллә нидән шатландыра, сөендерә күңелне. Туган көн, ул туган көн гомернең бер мизгеле. Әллә нидән шатландыра, сөендерә күңелне. Якыннар белән гөрләшеп яшик шулай гомер.